Исәнмесез, тур эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина. Иң элек бүгенге тапшыруның төп темалары хакында. Мисбах Сахабутдиновка карата нинди хөкем карары чыгарылыр? Шәһәр судында узган елның декабрендә Табиб Железновны кулдан ясалган корал белән атып үтергән 85 яшьлек бабайга карата суд утырышы бара. Анда Ләйсән Ханова булып кайтты. Муниципаль полиция файда китерәме? Бүген халык ышанычлылары хокук сакчыларының һәм муниципаль ярдәмчеләрнең эше белән танышты. Инфекция таратучы бөҗәкләр яздан иртәрәк уяндылар. Толпаннардан ничек сакланырга белгечләр киңәшен хәбәрчебез тыңлады. Сабый чактан ук чүп-чарны аерырга өйрәтәләр. Балалар бакчаларына махсус контейнерлар урнаштырыла. 86 яшьлек Мисбах Сахабетдинов Андрей Железнов гаиләсе алдында гафу үтенде. Шәһәр шәһәр судында бүген шәһәрне генә түгел, бөтен республиканы шаулаткан җинаять буенча чираттагы утырыш үтте. Исегезгә төшерәм, Тукай районының Яңа Мусабай авылында яшәүче пенсионер узган елның 11 декабрендә табиб Андрей Железновны атып үтерде. Фаҗига травматолог эшли торган 4-нче шифахана ишек төбендә иртәнге 8 тирәсендә булды. Табибка нибары 52 яшь иде. Суд утырышынан хәбәрчебез Ләйсән Ханова репортажы. Суд утырышы 1 сәгатькә кичегеп, бары тик сәгать 10-да гына башланды. Зыян күрүче як башта ук кадрларда үзләрен күрсәтмәүне сорады. Ә инде Мисбах Сахабетдинов өчен махсус тәрҗемәче билгеләгәннәр иде. Гаепләнүче татар телендә генә уралаша, сорауларга да җавапларны ана телендә бирде. Мисбах Сахабетдинов инде 5 айга якын сак астында, чистай вакытлыча тоту изоляторында. Ул берничә матдә буенча гаепләнә: кеше үтерү, законсыз корал ясау, патроннар саклау. Во время приема врач-травматолог Железнов попросил Сахабутдинова снять головной убор, чтобы как последний находиться в служебном кабинете медицинского учреждения. Бу хәл 2008 елда ук була. Ул чакта Мисбах Сахабетдинов табиб янына бармаклары имгәнеп килә. Түбәтәен салудан баш тарта, нәтиҗәдә аңа медицина ярдәме күрсәтелми. Еллар буе җыелып килгән рәнҗеш бабайны җинаять юлына китерә. Ул менә кабул итмәгәч, аннан соң булмыйча барды, сөйләп чыгардылар оннан, мыскыл итеп. Менә шуннан соң күпне җырдым әле, мен сөйләдем. Андрей Железновны ул 11 декабрь иртәсендә табибның эш урынында 4-нче шифахана янында көтеп тора. Үз куллары белән ясаган коралдан ул исә таяк рәвешендә була атып үтерә. Корал кубып җирмәде. Менә пакетта җиттем, икәү, аны сөяргә кирәк. Бүген суд утырышында шаһидлар күрсәтмәләрен тыңладылар. Эльзия Равилова 11 декабрь иртәсендә шифаханәгә күренергә килә. Очраклы рәвештә фаҗига вакытында табиб белән янәшә була. Вместе подошли к двери. Ишек янына бергә килдек. Ул ишекне ачып, мине үткәреп җибәрде. Бер аягым белән атлап кергә дә өлгермәдем. Ату тавышын ишеттем. Борылып карасам, ир-ат йөрәген тоткан иде. Ава башлады. Мин холга йөгереп кирдем, ярдәм сорап кычкырдым. Ишек алды җыештыручы Виктор Рылов һәм коралчы Людмила Кранаева җинаять урынына беренчеләрдән булып килеп җитә. Бүген алар ул көнне янә хәтерләрендә яңартты. Мисбах Сахабетдинов иртәдән үк табиб килүен көтеп торган. Мисбах Сахабетдинов 7:25 минут тирәсендә күренде. Ничек атуын күрмәдем. Коралчы йөгереп кирде. Железнов инде кан эчендә ята иде. Сулы иде әле. Он сказал: "Это я застрелил, видно". Мисбах Сахабетдинов мин атып үтердем дип әйтте. Сумкасын карый башладылар киселәрен. Ни белән аттың соң диләр. Ул таягын күрсәтте. Мисбах Сахабетдиновның гаиләсе юк. Ул сак астына алынганчы Мусабай авылында яшәгән. Имам хатыйп булган. Каюм Исмәгыйлев әйтүенчә, авылдашлары да, танышлары да аны бары тик яхшы яктан гына белә. Мисбах абзый буенча без бит сугыш чор балалары. Безнең ачлык та, ялангачлык та булды. Врачны инде әйтергә кирәк, кисәтеп тә әйтә инде бу. Шуннан соң бу шушындай хәл әхвәлләргә түзә алмый инде безнең Мисбах абзый. Ну, нишлисең? Бу хаклык та монда әйтергә кирәк. Булсын иде, тәвәккәллек тә була монда, хаклык та була монда. Ну, Мисбах абзый түзмәен мондай хәлгә. Мисбах Сахабетдиновка карата кеше үтергән өчен 6 елдан 15 елга кадәр иректән мәхрүм ителү яный. Ләйсән Ханова, Алексей Иванов, яңалыклар. Муниципаль полиция файда китерәме? Бүген Республика Дәүләт Советының закон һәм тәртип буенча комитеты Чаллыда күчмә утырыш уздырды. Депутатлар шәһәрдәге иҗтимагый тәртипне саклау пунктының берсендә булды. Халык ышанычлылары хокук сакчыларының һәм муниципаль ярдәмчеләрнең эше белән танышты.
Рабочее место участковых полномочий. У нас данную территорию разделена на 3 административных участка, обслуживают 3 участковых полномочия. Соответственно, 37-й комплекс, 31-й комплекс и зона торгового квартала и Казанского федерального университета. Депутатлар 31-нче комплекстагы иҗтимагый тәртипне саклау пунктына килде. Участковыйлар куркынычсыз шәһәр системасына керә ала. Әлеге проект Чаллыда 1 ел дәвамында гамәлгә ашырыла. Подъездларга камералар куела, ә бу исә җинаятьләрне ачыкларга ярдәм итә. Вот проверить любого из вас, где вы живете, как, где, что, любовница ваша, где прописано, все здесь показывает. Пресса, пожалуйста, про любовницу это шутки. Участковыйлар белән бер бүлмәдә Светлана Әхмәтханова да утыра. Ярты ел элек ул беренчеләрдән булып, муниципаль хезмәткәр булып эшкә урнашкан. Инде 70 беркетмә төзергә өлгергән. Иң күп кагыйдә бозулар исемлегендә территория өчен җаваплы оешмалар карны вакытында чиста тартмый, машиналарын тиешле урыннарга куймыйлар ди ул. Протоколы как-то традиционно всегда привыкли, что это милиция или полиция делают, либо другие контролирующие органы. А вот как жители относятся, когда протокол составляет вроде не представитель чисто правоохранительных органов? Как они реагируют? Шәһәрдәшләр моңа төрлечә карый ди Светлана Әхмәтханова. Күбесенчә юридик яктан белем җитми. Знаете, много вопросов как бы возникало из-за того, что как бы зимний период. Я открываю правила полностью, объясняю. Мне помогают мои участковые. Они тоже очень компетентны. Күчмә утырышта депутатлар Чаллыда тупланган тәҗрибәне башка шәһәрләрдә кулланырга тәкъдим итте. Фәридә Сабирҗанова, Гүзәл Хәбибуллина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Җәмәгать пункты белән танышканнан соң күчмә комитет үзенең эшен хакимият бинасында дәвам итте. Биредә республика буенча үз теләкләре белән җәмгыятьтә тәртип саклаучылар эшендә булган проблемалар хакында сөйләштеләр. Әлегә Татарстанда дружинниклар актив эшләгән шәһәрләр арасында алдынгылар дип Чаллы, Түбән Кама, Чистай шәһәрләрен атап була. Безнең шәһәрдә генә 100дән артык тәртип саклау оешмасы бар. Анда 1200 кеше катнаша, дружинниклар ярдәме белән 70 җинаять эше ачыкланган. Күп кенә җинаятлар булдырылмыйча калган. Чаллыда дружинниклар җәмәгать урыннарында тәртип саклау буенча төрле актив эш башкара, бәйрәмнәрдә, шәһәр күләм чараларда, сайлауларда катнашалар. Патрулируя жилые массивы, дружинники оказывают помощь при задержании. Алар торак массивларны тикшерә, административ законнарны бозучыларны тоткарлаганда ярдәм итә, җинаятьчеләрне ачыкларга булышалар, җәен урманнарны янгыннардан сакларга ярдәм итәләр. Җәмәгать тәрбиячеләре дә калышмый, алар имин булмаган гаиләләрдә тәрбияләнүче яшүсмерләр, балик булмаганнар белән эшли. Соңгы 10 елда Татарстанда яшүсмерләр катнашында булган җинаятьләр саны 3 тапкырга кимегән. Бу эштә тәрбиячеләрнең дә роле зур. Утырышта 24нче мәктәпнең тарих укытучысы һәм тәрбияче мондый категория балалар белән эшләгәндә күбрәк мактарга һәм аларга ышанып карарга кирәк ди. Когда я его вот так пригласил после уроков 1 на 1, я говорю, капитаном будешь, команду нужно создать, изучить вопросы. Ну, во-первых, чуть ли не прослезился, как это я, вот тот Артур, которого никто никогда всерьез не ставил, а сейчас мне даете поручение капитаном стать, а во-вторых, ну как-то выпрямился, засучил рукава, да, Раушан Фаизович, сделаем. Раушан Вәлиуллинның чыгышыннан соң залда утыручылар кул чапты. Чаллыда җәмәгать тәрбиячеләре эше өлкәсендә яхшы тәҗрибә тупланган. Алар бу эш белән бушлай шөгыльләнә. 468 тәрбияченең 365-е укытучы. Шуңа күрә депутат Сергей Рачков Мәгариф министрлыгына тәкъдим белән чыгарга кирәк дип белдерде. При присвоении квалификационных категорий педагогам. Гади педагоглар беренче югары категориягә ия укытучылар бар. Бу квалификация өчен алар өстәмә хезмәт хакы ала. Шуңа күрә категория биргәндә укытучыларның иҗтимагый эше дә исәпкә алынсын иде. Депутат Илдар Шамилов та законлы рәвештә дружинниклар һәм җәмәгать тәрбиячеләре өчен ташламалар булдырырга тәкъдим итте. Мисал өчен коммуналь түләүләрдән, салымнардан азат итү, җәмәгать транспортында бушлай йөрү. Моның белән закон һәм тәртип буенча комиссия рәисе дә килеште. Естественно, нужно поощрение. Әлбәттә, аларга ташламалар бирергә кирәк. Без бу эш өстендә эшләячәкбез. Проектта да үзгәрешләр кертәчәкбез. Депутатлар киләчәктә дружинникларның һәм җәмәгать тәрбиячеләренең хокукларын яклауны бурыч итеп куйды. Шулай ук аларның рәтләрен тулыландыру өстендә дә эшләргә кирәк. Комитет әгъзалары тәрбиячеләр арасында күбрәк спортчыларны, депутатларны да күрергә тели. Әлегә шәһәрдә 7 тренер һәм нибары 1 депутат үз өстенә җәмәгать тәрбияче вазифасын алган. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шәһәрдәш руль артында йоклап киткән хәл кичә юл хәрәкәте иминлеге инспекциясе янында була. Инспекторлар борылу урынында озак вакыт туктап торган машинага игътибар итә. Тикшерү барышында салонда фольгага төрелгән синтетик кушылма табып алалар. Хокук сакчылары кулланылыш.
Да, там проехал остановку. Остановился? Да, остановился. И купил, получается, вот эту шляпу, да? Я не покупал. А что сделал? Просто подошел человек, хочешь вдохнуть? Ну? Я говорю, что это такое? 40 яшьлек шәһәрдәш медицина тикшерү узудан баш тарта. Аңа карата административ беркетмә төзелер. Хәзер аңа карата наркотикларның законсыз әйләнеше факты буенча җинаять эше кузгату мәсьәләсе хәл ителә. Хукук сакчылары кулланылыштан 200 доза наркотик мәддә алды. Татарстанда тулы бер нарколабораторияны яптылар. 28 яшьлек чит ил кешесе законсыз эш белән шөгыльләнгән. Йорт подвалында киндер үсеп утыручы бүлмә барлыгы ачыкланган. Хәзер аңа карата җинаять эше кузгатылды. Сәүдәгәргә 20 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителү яный. Это не единственное его правонарушение. Бу аның беренче генә хукук бузуы түгел. Ул моңа кадәр да җинаять җаваплылыгына тартылган булган. Йортта 350 грамм наркотик мәддә табылды. Ул аны сатырга ниятләгән. Инфекция таратучы бөҗәкләр яздан иртәрәк уяндылар. Толпаннардан ничек сакланырга белгечләр киңәшен хәбәрчебез тыңлады. Сабый чактан ук чүп-чарны аерырга өйрәтәләр. Балалар бакчаларына махсус контейнерлар урнаштырыла. 22 апреля. Концертный зал мэрии. Звезда шоу Первого канала «Голос» Наргиз. С 8 по 17 апреля белорусская ярмарка. Одежда, обувь, продукты питания. Отличное качество по отличным ценам. Ждем вас на площади УДК КамАЗ. 22 апреля. Концертный зал мэрии. Звезда шоу Первого канала «Голос» Наргиз. Натуральные сливки. Настоящий сливочный пломбир. Хрустящая вафельная трубочка. Тонкий слой шоколада. Пломбир советский сливочный. Удивительное мороженое. Изготовлено Славицей. Уже сегодня беспроцентная рассрочка до 36 месяцев на квартиры в жилом квартале «Берег». Телефон 51 55 71. Сез яңалыклар чыгарылышын карыйсыз һәм без дәвам итәбез. Толпаннар кышкы йокыдан соң уяна башлады. Питер, Волгодонск, Таулы Алтайда кешеләрне толпан тешләү очраклары теркәлде инде. Белгечләр әйтүенчә, Татарстанда толпан үрчү өчен уңай регион. Инфекция таратучы бөҗәкләр апрель уртасында активлаша. Әмма шуңа да карамастан толпаннар йорт хайваннарына һөҗүм итә башлаган инде. Василина толпаннар сезонына әзер оғашлыққа ябық кием киеп шығам. Ярты сәғат сайын толпан қодалғанма, юқма текшірем де шәһәрдәш. Этінде қойғыртырға керек, толпан қодалу қорқынышы хайваннарға нығырақ яный. Капли. Этим Чарлины толпаннардан соқлау өчен махсус дару кулланам. Күпләр аның турыда белми. Бит бу бик яхшы усул. Моннан тыш этемнең толпан һәм паразитлардан саклаучы кайышы бар. Урамга чыкканда махсус спрей сибәм. Толпаннар активлашу сезонына алдан ук әзерләнергә кирәк дип кисәтә белгечләр. Россиянең кайбер төбәкләрендә кешеләрне тешләү очраклары теркәлде инде. Толпаннарны күпләр агачлар яфрак ярганда гына һөҗүм итәргә сәләтле дип исәпли, әмма алар кар эрегән урыннарда да үрчи. В Республике Татарстан клещ, в общем-то... Татарстанда толпаннар киң таралган, безнең республика куркыныч зона дип санала. Бездә елга 5000гә кадәр кеше толпаннан зыян күрә. Урман кырларда сак булыгыз. Урманнан тыш толпаннар Ширемдә, Сукмаклар янындагы куакларда да күп була. Әлеге үрмәкүш сыманнар агачтан төшми, ә һәр вакыт астан өскә менә. Табигатькә чыгарга, дачада яшәргә җыенучы шәһәрдәшләргә табиблар толпан энцефалитына каршы прививка ясатырга киңәш итә. Данные прививки входят в календарь. Әлеге прививкалар ил-күләм профилактика календаренә кертелгән. Быел бу вакцинага августта ук заказ бирдек. Толпан энцефалитына каршы прививканы хәзердә ясатып була. Ул түләүле. Комплекс 3 вакцинадан тора, процедураны 3 ел сайын кабатларга кирәк. Прививка ясатмаган очракта гади куркынычсызлык кагыйдәләрен саклагыз, дип кисәтә белгечләр. Айгөл Юнусова, Ксения Антонова, Яңалыклар. Чүп-чарны айыру гадәтенә балалар бакчасыннан өйрәтәләр. Уенчык мәктәпкәчә белем бирү учреждениесендә макулатура җыю контейнерлары урнаштырылды. Сабыйлар күңеленә алар хуш килде. Хәзер нәниләр бакчага кулларына уенчыклар түгел, ә кирәкмәгән газета, журнал, кагазлар тотып килә.
Активлар исемлегендә трубчиклар гаиләсе 4 яшь ярымлык Семен көн сайын диярлек әтиян исе белән макулатура китерә. Ну, мы стараемся... Без балаларыбызны чүп-чарны аерым җыярга өйрәтәбез. Бу бик файдалы эш. Шундый контейнерларның нәкъ менә балалар учреждениеләре янында булуы яхшы күренеш дип саныйм мин. Природой называется все это. Давайте же с природой дружить. Саф һавада йөргәндә дә уен аша нәниләргә макулатура җыю, агачларны сакларга булыша дип аңлаталар. Иң мөһиме балалар әти-әниләре чүпчелегенә ташлаган калдыкларның күбесеннән икенчел чимал ясарга мөмкин икәнлеген белде. Мусор нельзя. Надо беречь природу всегда, чтобы она оставлялась. Табигатны яратырга, аның матурлыгын күрергә өйрәтәбез. Һәм макулатураны, кагазьләрне, гәҗетләрне бөтенсен бергәләп аерым җыябыз. Пробовали мы. Өлкәннәрдән башлап карадык, килеп чыкмады. Югыйсә контейнерлар комплекс ичендә урнашкан иде. Ә менә балалар бакчасында уңай нәтиҗәләргә ирештек. Макулатураны әти-әниләр, балалар да рәхәтләнеп ташый. Чүп-чарны аерым җыю беренче этап, икенче адым макулатураны махсус контейнерларга салырга кирәк. Андыйлар шәһәрнең 5 комплексында бар. Соңгысы 18нче комплекста урнаштырылды. Халык алардан файдалана. Яланы аерым барып ташлыйсың инде. Пакетларны аерым җыям. Кыягаз макулатураны бакчага. Шәһәрдә 4 ай дәвамында макулатура тапшыр һәм агач гомерен саклап кал дип аталган акция үткәрелде. Аның кысаларында Чаллыда 100 тонна макулатура җыелды. Бу шәһәрдәшләр 100 агачны саклап калды дигән сүз. Фәридә Сабирҗанова, Луиза Сафуанова, Дмитрий Рачеев. Яңалыклар. Уенчык балалар бакчасына йөрүче сабыйларны макулатура җыйдан тыш чүп-чардан кул эшләмәләре ясарга да өйрәттеләр. Бакчаның актлар залында зур эко-күргәзмә ачылды. Экспонатлар арасында пластик шешәләрдән ясалган кош, кагаздан машина юлы, автобус һәм матур чәчәкләр дә бар. Һәрберсен әти-әниләре ярдәме белән балалар ясаган. Кечкенә Чаллылылар Алабуга шәһәренә булып кайтты. Чудо дети дәвалау педагогия үзәгендә тәрбияләнүче балалар өчен Алабуга дәүләт музей тыюлыгында экскурсия оештырылды. Биредә үзенчәлекле сабыйлар өчен махсус программа әзерләделәр. Кечкенә сәяхәт гаилә бәйрәменә үрелде. Чаллы делегациясен махсус сюрприз да көтте. Алабуга музей тыюлыгы 1 сәгатькә балалар бакчасына әйләнде. Сабыйлар түгәрәк өстәл артына җыелып, кызыксыну белән экскурсовод кәрҗинендәге уенчыкларны күзәттеләр. Музей хезмәткәрләре һәм әти-әниләре аларга йорт иясен ясарга ярдәм итте. Здесь рассказали про экспонаты. Безгә экспонатлар турында сөйләделәр, хәтта аларны тотып карарга да рөхсәт ителде. Осталар белән бергә курчаклар ясадык. Мы сейчас колокольчик, площадку сделаем, чтобы у нас красиво лег цветочек. Балчыктан кыңгыраулар, агачтан алмалар, тал чыбыгыннан кәрҗин. Музей тыюлык осталары сабыйларны иҗатка тартты. Менталь кимчелекле балалар мавыгып, осталар артыннан кабатлады. Берничә минут һәм кул җылысы белән ясалган уенчык әзер. Ко мне подсел мальчик Динар, я пыталась ему показать. Мин Динар исемле малайга тал чыбыгыннан кәрҗин үрергә өйрәттем. Аның ярдәмендә балаларның кул моторикасы үсә. Чаллы делегациясен Алабугада тагын бер сюрприз – ипотерапия көтте. Чудо дети дәвалау педагогия үзәгендә тәрбияләнүче балалар ат арбасына утырып йөрделәр. Айгөл Юнусова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Менталь кимчелекле балаларны дәвалауга игелекле һәркем үз өлешен кертә ала. Чаллыда үзенчәлекле сабыйлар өчен Чудо дети дәвалау педагогикасы үзәге булдырыла. Моның өчен 22 миллион акча кирәк. Әлеге игелекле эштә ярдәм итәсегез килә икән, 4647 номерына забота сүзе белән үзегез күчерергә теләгән сумманы күрсәтеп, SMS хәбәр җибәрә аласыз. Бүгенгә менә шулар, сез яңалыклар тапшыруы карадыгыз. Яңалыклар белән кызыксыныгыз, сау булыгыз.